Кабат Тольятти шәһәрендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Наил Әхмәтович Тюкаевка котлау сәламе юллана. Бу юлы 55 яшьлек матур юбилее белән аны Тюкаевлар гаиләсе, абысы Фәрид, җиңгәсе Гөлсинә, улы Рамил гаиләсе белән, кызлары Зөлфия гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кайчак шундый минутлар була. Шатлыгыңны да, моңсу чагыңны да уртаклаша алырдай кешене аеруча кирәксенәсең. Ул сине дөрес аңлый, үзе кебек яхшы белә, аңа барысын да сөйли аласың, һәм ул сине җылы сүзләре белән тынычландыра ала. Без синең турыңда сөйлибез, сөекле абыебыз, һәм һәр вакытта да шундый эшкерсез, йомшак күңелле, ярдәмчел йөрәкле булып калуыңны телибез. Кадерле кешебез безнең, бүген синең бик матур гомер бәйрәмең, елда кабатланып килгән туган көнең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм хатыныңа да олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда беренче булып ярдәм кулыгызны сузучы кешеләр безнең. Шатлыкларыбызга ихластан сөенүчеләр дә сез. Аллаһ Тәгалә кылган игелекләрегезне меңләтә яхшылык белән сезгә кайтарсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм, бар әйбереңдә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык киләчәктә килүен теләргә булдык. Яраткан тормыш иптәшең белән бергә тигезлектә гомер итегез. Бары матур көннәр алда көтсен. Бәлә кайгылар сезне уратып узсын. Әти-әниебезгә без аеруча рәхмәтле, синдәй кадерле бер кардәш бүләк иткәннәре өчен. Апрель айы башлануга бәйрәм безнең гаиләдә. Якыныбыз туган көнен каршылый шул тирәдә. Аңа хәлебездән килсә, бирер идек җиһанны, кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аңа хәлебездән килсә, бирер идек җиһанны, кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның холкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык, гаиләсе дә таңнар калып үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез, иң мөһиме. Иминлектә узсын синең алда килер һәр көнең. Кадерле Наил Әхмәтович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын, алдагы җыр бәйрәмегезне матурлатсын. Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең